ОФП дәресе безгә ни өчен кирәк дигәнгә килгәндә, ОФП дәресе безгә безне мучить итәргә кирәк. Җәзаларга әзрәк кенә инде үзебезне фигурада тотыр өчен кирәк. Монда әзрәк кенә әле юк инде бицепслар, монда монда булырга тиеш. Барыбер матур булыр өчен кирәк. Һәрберебезгә. Миңа аеруча. Так, по хлопку приседаем. У вас дыры, выравнивайте. Безнең төркемебезнең иҗат стилистикасы бию һәм җыр белән бәйле. Шуңа күрә ОФП дәресләре безгә безнең чыдамлыкны ныгытыр өчен, арттырыр өчен кирәк. Захлестом голени побежали. Втягивай живот. Как рабочая Держи спину! Держи! Да. Ну вот так вот прыгаешь. Белмим, мин әллә нормаль кеше түгелдер, миңа акробатика, ОФП, менә шундый әйберләр ошый. Миңа миңа авыр булганда рәхәт. Мин анда кайсы бер отжиманиеларны, кайсы бер элементларны ясап өлгермим дә. Чөнки минем физик яктан әле ясарга мөмкинлегем әзрәк. Ләкин миңа авыр һәм миңа бу ошый. Все, пошли. Наверх не надо, вперед. Сесть, наверх, сесть, наверх. Да. Ручки вытягивай. Снизу выпрыжка, поворот. Сел. Ага, сел. Ног уже нет, понятно. Сел. Поворот. Сел. Назад. К себе. Выпрыг. С поворотом, да. В другую сторону. Понятно. ОФП әле мораль яктан да үстерә. Чөнки, мәсәлән, мин миңа килгәндә шәхсән, мин егетләргә карап, алар артыннан калмаска тырышам. Бәлки егетләр миңа карап артка калмаска тырышалардыр. Бу ничектер теге кечкенә генә узыш. А когда-то я бежал на скорости. Кайчандыр тизлеккә чаба идем. Я думаю, это будет легко. Беребез, мәсәлән, 20 отжимание ясады ди. Икенчебезгә 20-дән дә әзрәк ясарга кирәк түгел. Безгә күбрәк итеп ясарга кирәк булачак. Раз, и два, три, четыре. Сели. Семь раз. Два. Спина. Три. Четыре себе. Пять. Шесть. Семь. Восемь. 9. 10. Выпрыгиваем. Раз. И. Два. И. Три. И. Четыре. Вот так сидите. Зачем? Вот. Вниз. Раз. И. Два. Давай ручку. Держись. Держись, держись, держись. Держи. Подними. Давайте. Отжимаемся. Раз. И. Локти назад. Два. И. Три. И. Заново. Раз. Два. У тебя висит. Три. Зажали. Раз. Два. Три. Восемь. Девять. 10. Выросли. Раз. И побежали. И раз, два, раз, два, раз, два. Локти на руки, на локти на руки. Пошли. Раз, два. Мы не устали. Этот пот только значит то, что мы сильнее. Раз, и пять, и шесть. Четыре, пять, 48, 49. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пошли. Два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Держим. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, выше, 8, 9. Сошли. ОФП дәресеннән соң безгә биреп бирделәр. Э, без аптырадык. Ребята, у меня для вас послание. Так, нәрсә икән монда? Мин ул моментта гомумән уйламаган идем. Чөнки анда ОФП бетте, Аллага шөкер бетте дип уйлый идем. Дөресен әйтәм, баш миемдә менә болай маймыл уйнап утыра иде. Аллага шөкер дип. Егетләр, сезне бүген кызыклы вакыйгалар көтә. Җыелышып транзит комплексына барыгыз. Хәерле юл дигәннәр. Что? Транзит комплексы? Транзит, мин бу комплексны беләм бугай, бу ял комплексы булырга тиеш. Шәһәр артында, шәһәр артында, әйе, белмим нәрсә булып бетер анда, но мин анда үтеп киткәнем бар, М7 янында ул. Алайса әйдәгез, җыенабыз, киттек. Рәхмәт, бик зур. Ничек ял итербез дип уйлыйсыз икән? Хәзер мин әлегә сез уйлый торганда мин карыйм әле нәрсәләр бар икән анда төгәл. Безгә нәрсә татырга мөмкин, хәзер беләбез. Нинди мунчалар анда? Ну, Сауна или? Мунча булгачтын бассейн кебек җирдә бардыр инде. Финский сауналар бардыр, әйме? Безгә бассейн белән мунча булыр дип уйлыйсыз, әйме? Мин шулай мин хәзер сауна керер идем. Яхшы булыр иде. Әйдә, алайса, монда безнең кафе, ресторан бар. Ашап чыгырбыз алла бирсә. Как раз, кушать хочется. Да. Аннары соң мунча, фин мунчасы бар. Аннары соң Керер идем, брат. да. монда әле ни, беседкалар бар. Массаж бармы анда? Массаж язылмаган, бәл Ой, массаж булсын. Ну, Минем уйлавымча бардыр инде, әйме? мне тоже так кажется, да уж. Рәхәт син, әй. Беседка. После ОФП уж. Ну, ОФПдан соң вообще шәп була. Да, согласен. Не, башта сауна керәсең, аннан соң массаж ясыйлар сиңа, әйме? Или прям сразу в сауне массаж. Аннан соң ашап аласың. И прям вот Беседкалар бар мангал белән. Безгә, бәл, бәлки безгә шашлык ясарга кушырлар. Инде без теге бирем буенча ашарга пешерергә өйрәнеп киләбез. Кстати, точно. Только у них не по 15 минут, а по 5. Шунда шашлыклар булса, пожалуйста, мин пешерергә. Монда әле ни бар? Спорт, спорт дигән өлеш бар. Ага. Теннис, О, мин футбол, Бадминтон. анда футбол бармы? футбол менә футбол. А, О, отлично. Волейбол, Егетләр, лазертаг, җиңәм, Дамир. пейнтбол. Надеюсь, мы отдохнем. Әйдәгез, ял итәбез. Так. Ребят, добрый день, рады приветствовать на нашей территории, гостиничном комплексе «Транзит». У меня для вас есть небольшой подарочек. Ваше следующее задание. Задание. Снова задание. Хороший подарок. Сез, сез бер-берегезне авыр чакларда йоклый аласызмы? Бүгенге бирем бу сорауга җавапны бирер. Биремнең шартлары. Ике командага бүлешеп, бер-береңә каршы футбол уенында көрәш. Э, Ул безгә биремне бирде, без аны укыдык. Анда Без көткән мунча да юк, без көткән бассейн да юк, футбол да юк, аны нәрсә генә юк, тегесе дә юк, монысы да юк. Безгә пейнтбол уйнарга диделәр. Бер-беребезне атарга кирәк иде. Мин күптән егетләр. Ә ничек бүлешергә? Әйдә суефа, егетләр. Ничек Давай, давай, давай. Иң иң әйбәт суефа инде, потому что болай дөрес түгел. Бер тапкыр. Суефа! Чыктым. Кто проиграет, тот за Руслана. Да. Ул бит җиңде. Мин җиңдем наоборот. Ә, син Русланда буласы килми. Юк, кто со мной, сез җиңәсез. Сразу әйтәм, Ә, 100%. Суефа. Я әйбәт соперник. Мин монда отдельно, мин Руслан белән түгел. Все, все. У нас здесь Руслан. Мин, мин Руслан белән бер командада булырга теләмәгән идем, әйе. Ул минем реакциядән күренгәндер. Ул бик матур түгел иде минем яктан. Мин аның белән ничектер теге. Аннары соң уйлап куйдым инде уен башла, уен башлагач. Алай ярамый бит инде. Яшереп тормыйм, дөресен әйтәм, Руслан әзрәк кенә үзенең дөньясында һәм һәрвакытта ничектер теге әйбер онытып калдырырга мөмкин. Игътибары әзрәк теге югалып китә. Ә монда игътибар да кирәк. Бер әйберне дә онытмаска һәм бер командада булырга тиешбез. Һәм мин минем уйлавымча, Руслан мине ишетмәс һәм без нәрсә эшләргә теге максатыбызны бер уйда булмабыз дип уйлаган идем. Җиңәсе килә. Җиңәсе килә, җиңеләсе килми. Руслан белән җиңмәбез дип уйлаган идем. Хәзер инде теге Руслан алдында бик нык оят. Подожди, егетләр. Ну! Все. Мы, короче, Ярар, были. ярар, Техническая победа. Дамир, мине дә белеп бетерми әле ул. Менә чынлап та мине әле егетләр әйтә сразу әйтәм, белеп бетерми. Мин теге спорт ярышында бик кайчандыр актив идем инде. Мәктәптә дә гел капитан идем. Булат әйткәч, а, минем анда булган бар и теге ни белән буласы килгәндер күрәсең. Шулайдыр, конечно, катнашкан ни белән буласы килә бит бергә. Уже теге белгән правилаларны уже белә бит инде. Ага, бу яхшы уйный торган. Мин аның белән буласы килә. Шуңа да мин аның, конечно, уйлар, конечно, мин аны аңлыйм. Вот. Мин Дамирга әйттем. Дамир сразу, без җиңеләбез, җиңеләбез, җиңеләбез. Мин аның сүзен беркайчан да не воспринимать итмәм, серьезно. Юк, егетләр, мин булсам инде 100%. Мин спортсмен, егетләр. Переодеваться, готовиться к игре, проведем инструктаж по технике безопасности. Ә исегездәме аяк киемнәре турында нәрсә? Counter-Strike була, егетләр. Ты уже маску одел? Да, так, ребят, смотрите, первая команда, вот ваша команда. Вторая команда. Это ваша? Да. наша? Да, у вас небольшая пометка на лбу. Что, нормально жмет? А у них что будет? А у них нет пометки, они просто. А, у них лоб будет грязный, значит. Да. Маску затягиваем очень просто. На ней два карабина на резинке. То есть мы растягиваем ее в разные стороны. Тем самым маска затягивается. Ага, одел я. Перчаток нет же, да? Кто шапку поможет мне? Игру стреляет одиночным выстрелами, одно нажатие, один выстрел. Он не стреляет как автомат. То есть потом по технике безопасности ближе, чем на 3 метра друг к другу не подходим, в упор не стреляем. Подошли ближе, говорите, ты убит. Кому сказали, ты убит, прерываемся к попаданию. Что сказать? Ты убит. С правой стороны маркера есть кнопочка предохранителя. То есть мы на нее давим, предохранитель снимается. После этого маркер начинает стрелять. Бывает момент, когда бегаем там из укрытия в укрытие, задеваем затвор, он уходит вперед. Маркер после этого не стреляет. Затвор назад. Продолжаем стрелять. Так, держи это тебе. Он уже потрачен. Ребята, Порвет, кто не верит. Ну, а Поверит. по времени это сколько? Это вообще шикарно, если честно. Мне это очень нравится. Әйтәм, җиңелмәй бит, нишләп син, мин әйтәм, иң беренче андый сүзләрне әйтәсең. Син әле уйнап карама. Башта әйдә уйнап карыйбыз менә, аннан соң ышанырсың миңа, әйтәм. Вот. Шулай итеп, яра, Дамир белән булдык, киттек. И шулай итеп ике уен алдык Дамир белән. Давай. Я готов всегда. Этот нәрсә әле? Типа там Слушаем друг друга. Безгә алар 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 инде күптәннән бергә. Безгә надо как-то яхшырак ниргә. Җиңәргә кирәк алар. Да, Дамир, кара. Слушай, мин әйтәм икән, мәсәлән, шунда шунда Юк. тыңлыйсың. Мин сиңа әйтәм икән, син миңа әйткәндә. Короче, Шуны эшлибез. Ну, иң беренче. Сообща. Алар килгәндә. Миңа ясама инде. Юк, юк, юк. Алар килгәндә. Акырып сөйләмибез, киттек. Дамир, килгәндә син болай качырга тырыш, ладно? Или ят, ятып Ишетеп торалар безне. Тыңлап торалар. Ну, алар белә инде. Ребят, забудьте, пожалуйста, мозг так не одеваем. Один! Выходите, трусы! Красный минус один! Прям в кисть попал, а я забыл, что кисть считается же. Прям вот сюда. Вот. Айназ, давай! Победа команды синяя! Без җиңдек! Ну это круто, ребят, вообще шем. Икенче тур көтәбез, киттек. Короче, сейчас мы начинаем. Меня в прошлой игре подбили в кисть, а я забыл, что кисть не считается как убийство. Поэтому тупанул, и нас не выдержал один напор их. Но сейчас я тупить не буду. Сразу идем и их просто фигачим. Три, два, один, старт! Утырабыз без засадада. Икенче тапкыр, бер тапкыр безне үтерделәр, икенче тапкырда утырабыз, все, атышу башланды. Мин ат, бер-ике тапкыр аттым да, о, мин әйтәм, тегендә күчеп утырырга кирәк. Тиз генә йөгереп барып качыйм дигән идем. Бер-ике адым ясадым да, все, мин юк. Все, попали! Красный минус один! Минем башта аякка аттылар бер тапкыр. Мин әйтәм, все, мин үлдем. Тагын әле өч тапкыр аттылар. А, все, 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 все. Минус! Победа синяя! А чё? Как жмут? А ты чё тупишь-то? Руслан үз дөньясында. Кайсы вакытта мин аның белән бер дулкында булып алам, ләкин аның дулкынын тоту бер дулкында булу авыррак. Но аның үзенчәлеге шунда. Дмитрий выстрел дам, ты уже переходишь на этот фланг, понял? Нет, не понял. Блин. Смотри, мы отсюда начинаем, да? Я начинаю стрелять, они будут прятаться, они не видят ничего. Да. Я потом шмоним. Да, И да, ты да. за это время уже сюда переходишь, они не видят тебя. Ну мы так же делали только что. Да, да, да. Не, не так, что это по-другому было. Нет, они нас запалили. Знаешь как? Еще один вариант. Они сейчас начнут активно действовать, потому что им сказали, Да. не сидите на весе, они сейчас будут бегать. Да, да. Сейчас мы отсидимся, отсидимся, потом их напугаем, ты остаешься стрелять, я убегаю туда, просто чуть-чуть дадим время. Не забывай. Но, если что, делаем, как обычно, бежим на них. Обоим боковые стороны, ладно? Там, Да, да, с двух да. сторон, потому что они могут вперед сейчас пойти, они будут вперед. Ике тапкыр җиңелдек. Ужасно. Ладно, хәзер. Хәзер шәп карыйм. Минус! Все, минус! Стоп! Есть! 2-1. Булат икесен дә үтерде. Беренче ике раундта без җиңдек. Белмим анда Руслан нишләгәндер, но без җиңдек Руслан белән. Анда Айназ белән Булат икенче уенда җиңсәләр дә, җиңүне без башладык бит. Ты видел, да? Мы первый, какой там сказал, инструктор. Мы первые вышли, все, они в засаде. Мы их просто контролировали, никуда не могли выйти. Ага. Вот, сейчас Ну, тоже... быстро вышли, да. Да, сейчас тоже быстро выбегаем также. Они не успеют так же быстро выбегать. Я тебе говорю, если они успеют, стреляй, когда видишь, как выбегают, сразу оружие поднимай. Поднимай оружие. Беги. Да, я знаю, тяжело, зато мы у нас тут уже на 60% шансов больше выиграть. Ну хорош! Ты говори сильнее. Анда мин җиңергә тиеш идем. Анда минем бөтен тактика бар иде. Руслан да тактика буенча бара иде. Кар. Кар күп булу сәбәпле мин артта калдым. Ятып калдым. Теге бар Руслан, мин калам дигән кебек булды бу. Һәм бераз генә моңсу булды. Я того убил. Ура! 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 Безнең тактика иде аларны үтерергә. Һәм безнең тактика Ярый, инде тактика ул кадәр әйләнсә булмады инде, просто безгә җыелырга кирәк и алга. Предлагаю вам сейчас последний такой сценарий на запоминание. Давайте сделаем дуэльки. Можно я не буду играть, я обижусь? Сейчас расходимся на определенное расстояние. Ваша задача попасть четко в маску. Суефа. Я первый. Первый стреляет. Все, готов? Да. Все, думаю, все, давай, бисмилляхи рахман рахим, хәзер все получится. Да, я прям так и сказал. Вот. Про себя. Да. Выстрел! Одевай маску! Думаю, все, капец. Первый выстрел. Мимо, думаю, ну все, до свидания. Выстрел! Ну, оказалось так, что он по мне тоже промахнулся. Одевай маску! Попадешь, класс, догоню. Целюсь в Руслана. Думаю, ну все, давай. Ты тоже такой. Прицелился такой. Выстрел! Бам! И прямо в глаз ему. Я такой, да! Первый пошел. И потом второй стал против меня Дамир. Дамир такой подходит сразу такой в наглую, типа, говорит, давай суефа сразу. Я такой, я рад, давай. Главное, что не в наглую. Все, на суефа скинулись. И оказалось так, что Дамир тут должен был уже быть первый. Блин, я не люблю так! Я сразу же ему в жбан. Сразу в правый глаз. Всегда чуть попадал в правый глаз им. Ну, не в глаз, а в маску, правую сторону маски. И он сразу вылетел. Я такой думаю, если я сейчас третий раз попаду, выиграю, это же вообще будет топчик. Вообще в ноль в сухую сыграл. Для меня это такое будет, для меня это просто был бы эпик. Суефа, суефа, суефа. Yes. А чё, главное, не промажь. Встает Айназ, и он такой говорит, ну мы с тобой напарники типа были, давай уж не будем. Я говорю, эй, Айназ, ты чё, забыли? Вот. Готов? Да. Отходим? Выстрел! И Айназ делает выстрел. И выстрел. И я вот закрыл глаза, я чувствую, что вот здесь летит, я думаю, все, сейчас маска упадет. И попадает в грудь. И я такой... Аллаха шөкер, Аллаха шөкер. А еще все такие кричат, о, попал, попал. Я такой, какой попал? У него маска чистая, нет никакой краски. Выстрел. Я такой, ты красавчик, стою. Вообще шикарно стою. Такой, целюсь, Вайназа. И думаю, все, Влад, это твой последний шанс. Если промахнешься, до свидос. Стреляю. И прям тоже в правый глаз. Ему бац. И он такой, а, я такой, а! Я победитель. Круто вообще, мне так понравилось. Я победил! 3 патрона в воздух, ребят. Я абсолютно победитель. Это, знаете, вот приятно, вот что ты хотел сделать, ты сделал это. 3-0, 3-0. Но они что-то такие расстроены были. Не знаю почему. Шулай, егетләр, булды бу. Монда булды. Вообще транзитка килеп мондый уен уйнарбыз дип Кем уйлады аны? Ошадымы? Ошадымы? Вообще бик ошады. Вообще бик рәхмәт. Вообще. Ярар, 2-гә 2, дуслык җиңде. Нинди нәтиҗәгә килдек? Без монда рәхәтләнеп ял иттек. Һәм ничектер командный эш булды монда. 2-гә 2 каршы булса да, монда барыбер командный эш булды инде. Безнең арада булган әзрәк напряжениелар бәлки булгандыр, аларны менә шул һәрбер аткан пулька белән ул очып китте.